Россияда халық сонын исәпкә алу дәвам итә, жан исәптә интернет ошада җавап биреп була. Мондый мөмкинлектән 8 ноябрьгә кадәр файдаланырга мөмкин. Шулай ук исәпкә алучылар үй фатирларга килеп тә анкета тутырырга тәкъдим итә. Милләттәшләребез жан исәп хакында ни уйлый? Бу сорауны Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе директоры Кадыйм Нуруллинга юлладык. Россия кеңлекләре бик каты күп. Шул исәптән татарлар алар безнең дәүләтебездә бик зур роль уйнаган халыкларның берсе. Бүген инде без әгәр дә шушы матур йортта яшибез икән, ул әлбәттә безнең әби бабаларыбызның бик күп эшеннән һәм өлешеннән тора. Шуңа күрә монда һич курыкмыйчан мин жан исәп бирү яклы. Әлбәттә безнең менә без сезнең белән чиста татар телендә аралашып торабыз. Без татарлар, татар булу бүген ул горурлык, үз халкың белән горурлану инде ул әлбәттә синең милләтеңнең тарихта гел җүнле матур эшләр һәм гамәлләр белән тарихта калуыннан гыйбарәт. Шуңа күрә мин саныйм, һәрбер татар горурлана, мин татар дип әлеге җан исәп алуда үзен билгеләргә тиеш.